Ул әйтә, мин үземне яратмыйм, әйме? Тик ул нәрсә яратмаганын да белми. Ничек җәмгыять фикере корбаны булмаска соңлыйсы? Үзен үзе карамаган, кул селтәгән хатыннар гына чәчен буямый йөри. Аллаһым. Нинди хатыннарга күбрәк хыянат итәләр? Яратмыйм теләктер баланы. Һәм сез әллә нинди берникадәр кәкрерәк булсагыз, сез туры күренә башлыйсыз. Барчабызга да сәлам. Язгы матур көнне без матурлык алай гына да түгел әле, хатын-кыз матурлыгы. Хатын-кызның үзен яратуы турында сөйләшергә булдык. Безнең бүгенге белгечебез кабат бездә кунакта психолог Илүзә Әминова. Хәерле көн, Илүзә. Сине күрүемә бик шатмын. Хәерле көн, Гөлнара. Чыннан да килеп җиттем, кабат сезнең белән очрашуга, шул хәтле җылы әңгәмәгә, әйтергә кирәк, күңелләр рәхәт кеше белән очрашуга бит инде ул җилкенә. Шулай булгачтан бүгенге очрашуыбыз да шулай ук файдалы, шулай ук рәхәт үтәр дип теләктә һәм уйда фикердә калам. Рәхмәт, Илүзә. Үзеңне нәрсә белән тасвирлыйсың дип сорагач, син яз чәчәкләре дип әйттең. Без яз чәчәкләре алдык. Менә бу тасвирлама нәрсә белән бәйле? Дөресен генә әйткәндә, мин бик күп укуларда йөрим бит инде, чын мәгънәсендә мин үземнең күңел халәтемне күптән ачкан, аңлаган кеше. Теге гади генә кеше дип әйтмим инде үземне, һәм менә шундый өйрәнүләрдә, укулар вакытында миңа бер образ килде, мин яз кызы булып. Шундый яшел рәхәт күлмәктән, башында тәкыяләр, менә язгы әле ул кар да эреп бетмәгән. Менә шундый язгы гөрләвекләр, әз генә шундый эрегән яланда урыннар, һәм мин шуннан чабам итеп. Менә шуның белән хәтерләтә хәтта безнең студиябездәге чәчәкләребездә. Мин инде аны күптән үземнең башымда йөртәм шундый образымны. Яз ул шундый яңарыш чоры бит инде. Бигрәк тә хатын-кызлар яз килүне инде берәр ай алдан калабыз. Ябыга башлыйбыз. Көзгегә ешрак карый башлыйбыз. Нәрсәнедер үзгәртергә омтылабыз. Һәм кайбер чиракта үзебезне шатмыйбыз. Шатмау исә яз белән генә дә бәйле түгел. Гомумән ел әйләнәсе шатмаучылар бар. Хатын-кызның көзгегә карагач үзен шатмавы һәм үзен үзгәртергә теләве нәрсә белән бәйле? Менә һаман инде без Гөлнара балачакка кайтабыз. Безне балачакта, барыбер кемнәрнедер син иң матуры, син минем матур кызым, син минем матур улым дип, матурлыкка игътибар итеп үстерәләр, тәрбиялиләр. Кемнедер, менә әниемнең, үземнең әниемнең әйткән фразалары искә төшә инде, Без кечкенә вакытта, без гаиләдә 7 бала бит инде, мин иң кечкенәсе һәм мин караш утырыйм. Кара буладыр. Мине кояш беренче күреп ала. Менә чын мәгънәсендә алай кич белән яшьләр җыелып урамга чыксак, иләндә бала-чагалар урамга чыксак, менә шулай кулымны куйсам, тырнакларым гына ялтырап торадыр. Тәнем җирдән аерылмайдыр. Шул дәрәҗәдә кара. Һәм мине әнием чигән арбасыннан төшеп калган дип атыйдыр. Матур дип әйтмәйдер. Һәм мин үземнең менә шундый кара, кучкыл, тиз кояш ашый торган тәнемнән кыенсынадыр идем. Чын мәгънәсендә. Һәм мин үземне пешәнгә төшәбез бит инде, пешәнчебез авыл кешеләре, янам, бөтен җирләремне төреп бетерәм, яулыклар бәйлим, анда шушындый әтиемнәрнең озын җиңле күлмәкләрен киям. Ничек тә яшерергә? Бары янам. Бары кара. Әнием миңа гел әйтәдер, чигән арбасыннан төшеп калган бит ул безнең. Бөтен кеше игътибар итәдер шуңа. Менә ул безнең үзебезне яратуыбыз һәм кабул итүебезнең нигезе балачакта. Чын мәгънәсендә шунда безнең күңелебезгә беренче орлыклар салына, безнең тышкы кыяфәтебез турында. Бит чын мәгънәсендә үзеңне кабул итү башлана тышкы кыяфәттән. Нәрсә шәтәсең инде аны? Чөнки ул күзгә бәрелә торган әйберләрнең беренчесе бит инде, Һәм әниләребез, җәмгыять, анасы мәктәптә, димәк, институтта дип әйтәм инде, безнең әйләнә-тирәлегебез безнең үзебезне кабул итүебезгә йогынты ясый. Кыз балага кемнең сүзе күбрәк тәэсир итә? Әти кешенеңме, әни кешенеңме? Менә аларны яратканда матурым дип кемнең күбрәк иркәләве кирәк? Барыбер кыз балага кечкенә вакыттан үз бәянне дип әйтәм инде, сала торган, үзен кабул итә торган моментта әни кеше. Чөнки әни иң якыны бит. Әти аның белән утырып сөйләшеп утырмый, Ул анда сонда әйтеп үтергә мөмкин ул. Син минем матур кызым, мәсәлән инде, Күбрәк әни. Чөнки без иртәдән кичкә хәтле балалар белән кайнашабыз, сөйләшәбез. Барыбер әни сүзе
беренчерәк керә. Менә мин практикада күрәм, Гөлнара, бар ул менә мәсәлән, әтисе дип үстерергә кирәк кызларын дигән сүзләр, юк, практикада күренә, барыбер әни сүзе беренчел. Беренчел әни фикере. Хатын кызның, кыз баланың үсеп җиткәч ират белән мөнәсәбәте әтисе белән мөнәсәбәтенә бәйлеме? Менә аның женственность шундый, нәзакәтлелеге, мөлаемлылыгы артуга әтисе белән ничектер аралашуы тәэсир итәме, юкмы? Ул беләсеңме, менә ират белән әтисе белән аралашу, бөтен килеш мөнәсәбәтләргә тәэсир итми. Әнисе белән мөнәсәбәте киләчәк ире белән мөнәсәбәтенә тәэсир итә. Әти ул финансы. Әти белән дуслык безнең карьера. Әти белән дуслык безнең акча. Әти белән дуслык мөнәсәбәтләргә кагылмый гомумән. Әни белән дуслык, әни белән аралашу, әни белән сөйләшү, әни белән ичке хисләребезне бүлешү, мөнәсәбәтләрне төзүгә ныграк йогынты ясый. Барыбер әни мөнәсәбәтләр өчен җавап бирә, әти акча, карьера, финансы өчен җавап бирә. Менә шулай, менә барыбер нәрсә генә дисәләр дә, анда әти белән аралашу кыз балага кирәк, ул аны җинескә карата мөнәсәбәтен тәрбияли. Ират җинесенә карата мөнәсәбәтен тәрбияли. По отношению дип әйтәбез, не отношения, мөнәсәбәтләрне әни тәрбияли. Ул бик катлаулы әйбер. Менә мәсәлән, минем тормыш иптәшем, белән балаларым аралашалар, ике кыз тәрбияләйбез бит инде без, алар аралашалар. Минем кызларым ират белән ничек сөйләшергә, ничек аңа мөнәсәбәтне күрсәтергә, менә шуны алар күрәләр. Үзләрен тоту. Эчке җайлау мөнәсәбәтләрне, эчке нәфис моментлар дип әйтәм. Үзеңне хәйләкәрлек, үзеңнекен эшләү, үзеңнекен иреңә ишеттерү дигән әйберләр хатын-кыз аша, әни аша бара. Димәк, хәйләкәрлекләрне без барыбер менә шушы ниндидер хатын-кыз юлларын үзебездә тәрбияли алабыз, ул салынмаган. Тәрбияли алабыз. Аны да хәтта менә булай гына әйтәм инде, укуларда гына да аны күрсәтәләр. Менә вербальный, невербальный дип әйтәләр инде, Без тормыш иптәшебез белән, менә ул менә шунда утыра синең урында, Мин менә урындыктан торганда, утырганда гына да, тормыш иптәшемнең миңа карата мөнәсәбәтен үзгәртә алам. Мин менә шулай урындыгымны дип әйтәм, сүрәп алып кереп утырырга мөмкинмен, яки мин матур иттереп менә шулай. Матур итеп киереп утырырга мөмкинмен, Менә күрәсең, минем хәрәкәтем генә дә, бу бит хәрәкәткә берәү дә белеп тумый. Өйрәнәбез, Гөлнара, бөтен әйбергә дә, мөнәсәбәтләргә дә өйрәнәбез. Хәтта менә инде мөнәсәбәтләрдәге кешеләрне дә бер-берсенә карата мөнәсәбәтен үзгәртергә өйрәтеп була. Үзеңне кабул итәргә ничек өйрәнергә кирәк? Кабул итү иң беренче тышкы кыяфәтеңме, әллә ичке сыйфатларыңмы, менә шуларны ачыкларга кирәк. Ул бит әле менә көзгегә карадым да, ярый инде минем тышкы кыяфәтем. Мәсәлән, әйтә ул, Ул әйтә, тик мин кешеләргә юк дия белмим, Илдүзә. Мин йомшак, шул ягымны кабул итәм. Мин әйтергә кирәк, мескен кыяфәтендәге. Менә шул ягым белән кабул итәлмим дип ямылган кешеләр дә бар бит. Ул бит әле тышкы кыяфәтен генә кабул итәлмәде дигән сүз түгел. Кабул итү гомумән бара. Сезгә башта ачыкларга кирәк. Нәрсә белән син канәгать түгел үзеңдә? Бәлки синең үзеңә чәчең ошамыйдыр. Бәлки синең бурының ошамыйдыр. Бәлки анда тагын нәрсәдер. Кыяфәтең, киемең, мәсәлән, киенү рәвешең, сыйфатың баштан ачыкларга кирәк, һәм менә шушыны үзгәртү ысулларын табарга кирәк. Әлбәттә инде бурыннарны һәм иренме анда тагын нәрсәдер үзгәртеп булмаска мөмкин, Андый очракта психологлар да һәм безнең әйтергә кирәк инде башка специалистларыбыз да киңәш итә, ошаган җирне акцентларга. Мәсәлән, макияж ярдәмендә. Макияж ярдәмендә анда, гәүдәнең дә бит ниндидер ошамаган җирләрен кием рәвешендә үзгәртергә мөмкин. Сыйфатың ошамый икән ичеңдә, аны үзгәртүнең җаен табып, ысулларын табып була. Иң беренче билгеләргә кирәк. Кай вакыт бит әле ул менә Гөлнара беләсеңме? Очрашасың, сөйләшәсең, ул әйтә, мин үзем белән канәгать түгел, Илүзә, мин үземне яратмыйм. Әйт, мин әйтәм, кайсы җиреңне яратмыйсың? Әллә инде менә мин үзем шундый. Менә күрәсеңме? Хәтта кеше әле ул әйтә, мин үземне яратмыйм, Тик ул нәрсә яратмаганын да белми. Ачыклый башлагачтан менә көзге янына бастырып куясың аны. Кайсы җирең ошамый? Карый бу.
Кошым нормальный кебек. Бурыным да хәтәр ярыйсы. Анда елмаюым да, тешләрем дә, мәсәлән, кошларым да. Кара, мин ярыйсы икән бит Илүзә. Менә күрәсең, әле ул Гөлнара ачыкларга кирәк. Бик шундый психология, улай бик шундый әйтергә кирәк, нәфис фән. Әйме, аның белән шөгыльләнә башласаң, кешеләрне психология ипләп кенә үсешкә алып керә башласаң, әйме, алар әллә нинди моментларны үзләре өчен ачалар. Һәм нык авыр, нык тирәндә ята дигән әйберләр өстә генә була. Без Илүзә соңгырада үзең дә игътибар итәсеңдер, хатын-кызлар барыбер табигый матурлыкка күчә башлады. Тырнакны да сирәгрәк буйлар, кашны да сирәгрәк ябыштыралар, чәчне дә буямыйлар. Синең үрнәгеңдә. Шулай да менә ирен кабартырга, борын ясарга, кашны күбрәк каралтырга теләүчеләр бик күп һәм бу ни гаҗәп күбрәк менә яшь кызлар арасында киң шундый кылач алган. Бу нәрсә белән бәйле менә шундый үзеңне шул дәрәҗәдә матур булып та, шул хәтле яшь, яшьлек үзе матур. Шул дәрәҗәдә үзеңне үзгәртергә алыну. Менә хәзер бит әле безнең күпмедер әйтәләр, үзеңне кабул итмәү инде бу Илүзә. Алар үзгәртәләр, үзләрен кабул итмәгәнгә дип әйтәләр. Ул андый моментта бар. Һәм шуңа килеп кушыла мода дигән әйбердә. Бездә бит инде әйме, зәвык дигән әйбер, мода дигән әйбер. Менә без модага ияреп киенәбез, модага ияреп нәрсәдер эшлибез, әйме. Шын мәгънәсендә җәмгыять безнең, дөресен әйтергә кирәк, двигатель. Шын мәгънәсендә, әйме. Һәм менә бу мода, зәвык бөтен кешедә эшли, мин дә эшләп карыйм әле дигән әйбер дә. Менә ул стадное чувство, көтүлек хисе диләр инде аны, әйме. Менә бу көтүлек хисе дә бар. Үзен кабул иткән, бөтен ягыннан канәгать булган хатын-кызлар да, әйме. Мәсәлән, иренен кабарта, кашын ясата, тагын нәрсәдер берәр төрле операцияләр эшләтә бит инде, әйме. Бу модага иярү дә бар. Хәзер менә шул өлештә Гөлнара, әйме, бер кызык момент әйтәм. Мин аны инде еш әйтергә һәм кабатларга яратам. Баш мие акыллы булса да, әйме, бик ялкау орган. Һәм ул үзе нәрсәдер уйлап табарга яратмый. Ул ярата иярергә. Әзергә. Әйе. Менә мин әйттем, шуны кабатлый. Менә мин кидем, шуны кия. Мин нәрсәдер эшләдем, минем арттан иярә. Минем фикеремне тыңлый. Чөнки аңа шулай рәхәт. Аңа нәрсәдер адымнар уйлап табасы юк. Чөнки адым ул курку белән әйтергә кирәк, берникадәр тоткарлыклана бит инде, әйме. Шуңа күрә менә шушы моментларда, әйме, бер баш миенең әз генә ялкаулыгы да безгә тәэсир итә икән. Һәм менә шушы баш миенең сыйфатында маркетологлар да бик яхшы эшлиләр. Алар әзер әйберләрне менә кешегә күрсәтәләр, әзер әйберләрне кешегә бирәләр. Һәм кеше үзе дә аңламый ул аны. Аңлылык түгел, монда аң асты диләр инде, подсознание эшли башлый, һәм ул китте, теге, все пошли и я пошел. Менә шуның кебегрәк кинодан үзәк бөтен кеше дә барды, мин дә киттем аның артынан. Шундый әйбер дә тәэсир итә хатын-кызларыбызга. Күп очракта ул үзеңне кабул итмәү дә түгел әле. Ничек җәмгыять фикере корбаны булмаска соң? Менә әлеге дә баягы көннәрдән бер көнне фикер уяна башта. Менә бу фикер һәм теләк уянырга тиеш. Бүтін кішіде бит оң дәрежесі оңлылық деп әйтәм инде, осознанность турында сүз бар, ақыл турында сүз бар ма, эме? Оңлылық, осознанность дәрежесі бүтін кішіде дә югары түгел. Нәкъ менә шул югары булган кешеләр үзләре өчен хәл итәләр. Минем үзем теләгәнчә яшисе килә. Минем үземчә эшлисе килә. Һәм менә шушы өлештә килеп чыга ике төрле бик кызыклы тормышка караш һәм тормышта яшәүнең ике төрле тибы. Яшәү минем белән бара, жизнь происходит со мной. Яшәү минем аша бара, жизнь происходит от меня. Нәкъ жизнь происходит со мной, менә алар модага иярүчеләр, әйләнә тирәдәгеләрнең фикеренә колак салучылар, ниндидер кушкан буенча яшәүчеләр. Жизнь происходит от меня, яшәү минем аша бара, алар нәкъ инде ел ярым элек чәчен буярга буямаска карар итүчеләр. Мәсәлән, син ничек килдең бу карарга? Мин дөресен генә әйткәндә, чәчем мин үзем бит инде табигатым белән капкара, капкара чәчле, чим кара чәчле. Һәм инде 30 яшемдә үзгәрешләр булып тормышымда минем чәчем агарды, бик каты коелды һәм оппак булып чыкты ул.
Һәм менә 9 ел дәверендә мин чәчем 9 булмай инде хәзер ел ярым элек чәчем буяудан туктач. 7-8 ел тирәсе мин чәчемне буяп йөрдем. Коңгырт шундый шоколад төсенә дип әйтәм инде. Һәм ул мине шундый ардыртты, мин 2 атна сайын чәч буям, чөнки төбеннән акы күренә. Ул аппак булгач бигрәк күренә бит инде. Инде миңа чәчеңне буйсың бар, чәчең агарган. Менә шундый комментарий, син чәчең ак икән. Менә шундый әйберләр белән, комментарийлар белән Гөлнара минем сөякчелегемне корыттылар. Шуннан мин көннәрдән бер көнне иптәшем белән сөйләшәм, Ниязым белән киңәшләшәм инде. Ниязым, мин чәчемне буямай башласам нәрсә дисең? Түзәлсәң, бер сүзем юк. Миңа кымашауламый мәсәлән. Шуннан соң мин аны буямаска булдым. Аллаһым, син белсәң, Гөлнара, мин ел дәверендә нинди генә комментарий һаманда бу чәч сезне карт күрсәтә. Ярай, мин әйтәм, ярай, миңа 40 яшьлек хатын-кызга әзрәк карт күренсәм дә. Дип инде мин аларга әйтәм, һаманда нишләп сезнең чәчегез буямыйсыз, нишләп чәчегез сезнең шундый ак, сезнең чәчегез ак, сез карт күренәсез. Комментарийлар әле һаман бар. Ләкин мин шул хәтле үземне иркен хис итәм хәзер. Ул дөресен әйткәндә минем Җафа түгел 2 атна сайын буйсы югаймы? Юдым да я красивая. Шигымнарны да киметә. Шуның белән менә ул да аңлылык арту, осознанность, кабул итү һәм хәл итү үзең өчен. Ният, теләү дип әйтәм инде, теләк уяну. Башка минем чәчемне буйсы килми. Менә шундый кешедә теләк уянмый торып, менә мәсәлән, мин булай башка яшәргә теләмим дигән теләк уянмый торып, кешене үзгәртеп булмый. Һәм бу бит нидер протез дәрәҗәсендәге теләк хәтта. Чәчне Җәмгыять фикеренә без бит ияләшкән, хатын-кызның чәче агара икән, аны буйый башлый. 20 яшендә агара булган, 25 яшендә агара. Шундый авыр миңа фикерләр әйттеләр. Неухоженная, димәк, үзен карамаган хатыннар кебек, үзен карамаган хатыннар кебек сезгә килешми үзе, сез кеше арасында йөри торган, сез менә шулай, үзен үзе карамаган, кул селтәгән хатыннар гына чәчен буямый йөри. Аллаһым, менә мин аларны күтәрдем. Хәзер инде бөтенесе дә саил үзе. Хәзер инде сез ничек итеп чәчегезне буятасыз, нинди салонда дип сорыйлар. Әйтәм, табигать минем буяучым. Хәзер менә кабул итү шул дәрәҗәгә җитте. Хәзер инде җәмгыять миңа матур син диләр, синең чәчеңне кайда буятасың, бездә буятыр идек. Менә шундый фикерләрне әйтәләр. Моның өчен үзеңне чынлап та менә эштән кабул итәргә кирәк. Хатын-кыз гадәттә үзен кабул итми, шәхси тормышында уңышсызлыклар булса. Әгәр ул шәхси тормышында бәхетсез булса, ул ни өчендер менә озын чәчен карайтырып кистерсә, яки пластик операция ясатса, кошын тагында карарак итеп буяса, менә аның каршына Мерседеста утырып шаһзадә килеп чыгар дип уйлый. Күп очракта бу алай булмый инде. Мондый фикерләү нәрсә белән бәйле? Мондый фикерләү ул бит әле эчтәге стрессны тышкы үзгәрешләр белән каплау. Менә шул әйбер ул. Һәр вакыт менә аның иши шәлпәрәмә килгән, ул шуны ябар өчен, аны әйтәләр инде панцирь, тышкы кыяфәтне матурларга тырыша. Ләкин эчтә ул гафу итегез, көчкә сулый. Шуңа күрә безгә ички халәтебез белән эшли башларга кирәк. Бар бит шундый кешеләр, кыяфәте бик түгел, тик бәхетле. Шундый моментлар да бар. Ички халәтебезне без гармонияга бирми торып, тышкы кыяфәтебез генә безгә әллә нәрсә бәхет бирмәячәк. Кемнәр тыңлыйлар, хатын-кызларыбыз, иратларыбыз да аңласыннар иде. Эчтән башларга кирәк. Ички матурлыгыгызны арттырган саен, тышкы матурлык, сез матур күренә башлыйсыз. Сезнең күзегез янып тора башлый. Сез елмаясыз. Һәм сез әллә нинди берникадәр кәкрерәк булсагыз, сез туры күренә башлыйсыз. Менә шундый әйбер дә бар. Үз-үзеңә ышану. Үз-үзенә ышанган кеше җәмгыятькә дә үзен матур иттереп күрсәтә. Әлбәттә. Син әллә нинди сылу капчык киереп куйсалар да, син шундый сылу булачаксың, чыгып матур итеп кешеләр белән аралашсаң, сөйләшсәң, ишеңдән шундый нур бөркелсә. Мин бик күп менә шундый психологлар белән аралашам. Кемнәр бигрәк менә Индиядә, алар хәзер шунда барып практика үтеп кайталар инде. Менә андый кешеләр белән аралашканда син аңлыйсың инде. Менә аның ул кояш кебек.
шундай балкып тора, аның кырында шундай жыл, аның белән сөйләшәсе, аның кырында гына торасы килә. Шул хәтле ичке дөньясы бай. Менә Алексей Анатольевич Бабаянц белән дә мин аны бик еш телгә алам инде, без аның белән сөйләшәбез, ул әйтә: "Син күрәсең бит, Илюзә, ди, мин ди не первый красавец. Ну, бик сөйкемле кеше, ул күрәсең, минем бурыным бик нык зур ди. Тагы нәрсәләр табай инде ул үзенә сәбәпләр инде, шундай. Тик ди минем кырымда ди, менә күрәсең ди, гел кешеләр. Чөнки иши матур аның. Ул искиткеч. Аны балалар шул хәтле нык яраталар. Яшүсмерләргә ул тренинглар үткәрә, менә таң каласың аның менә балалар белән аралашуларына, аның ичке матурлыгына. Менә шундый кешеләр. Һәм андый ичке матурлыкны, андый ичке халәтне ясап була. Андый халәткә барып була. Әлеге дә баягы шул уй, сүз, гамәлләрне югары вибрацияләргә тәрбияләп чыгарабыз икән, ул искиткеч. Менә мин кешеләргә дә әйтәм, әгәр дә сез белсәгез иде, мин әйтәм, менә шушы 3 факторны гына тәрбияләү аша нинди бәхеткә һәм рәхәтлеккә чыгып булганын белсәгез сез, әйтәм, сез бөтенегез дә шуңа ирешергә теләр идегез. Алар миңа: "Илюзә, син шул хәтле үзеңне рәхәт хис итәсең, бәхетле тоясың. Ничек син аңа килдең?" Әйтәм, ул да кичә генә, бүген генә булган әйбер түгел. Мин дә аңа әйтәм, менә 8-9 ел эшләү дәврендә мин аңа килдем. Һәм мин аңа кешеләрне бу ук дәрәҗәдә булмаса да, көндәлектә үзләрен бәхетле һәм рәхәт хис итү дәрәҗәсенә китереп була. Син үзең дә телгә алып үттең, Илюзә. Шундый бер сыры гына тышкан булырга мөмкин. Әмма менә тормышын шул хәтле әйбәт итеп корган һәм шиксез бәхетле. Шуның белән бер рәттән искиткеч шибәр кызлар, менә янына килергә куркыта торган дәрәҗәдәге шибәр кызлар, һәм алар ялгыз, бәхетсез. Менә бу шибәр ялгызлык төшенчәсе ул нәрсә белән бәйле, нәрсә белән аңлатыла ул? Энергия белән аңлатыла. Һәм беләсеңме, Гөлнара, шундый кызык момент бар, аларның һәрберсендә дә булган бер мизгел, тормышында бер мизгел. Менә шундый үзгәрткән. Һәм аңа тагын үзгәреш кертеп була. Мин бик чын мәгънәсендә танылган кешеләр белән консультацияләр алып барам. Һәм шулар арасында бик танылган кеше бар, безнең Татарстанда гына түгел, әйтергә кирәк, татар илендә танылган кеше. Аның белән консультация алып барам, хатын-кыз, менә аның да булды шундый моменты, кайчан менә шундый переломный дип әйтәм, сынну моменты булды, һәм ул югалтты. Үзе бар ул тышкы кыяфәте, матурлыгы һәм аның эше, әйтергә кирәк, бизнесы. Ләкин ул семьясын, яраткан кешесен, якыннарын, менә шундый момент булды, һәм аның янына кешеләр килергә куркалар. Ул миңа беренче тапкыр чыккач, Илюзә, мин синең белән эшләргә телим дип, син мине алып бар әле дип чыккач, мин үзем дә курыктым. Мин әйтәм, нәрсә кирәк сезгә? Менә шундый рәхәттә мәгънәдә, мин сезнең белән алынырга куркам. Мин әйтәм, артык йомшактыр сезнең өчен. Юк, Илюзә, ди. Бу минем тышкы кыяфәтем генә. Минем ишем шундый. Мин сездә күрәм үземнең җаныма якын моментны. Һәм без аның белән эшләп китеп, бүген көндә ул матур гына, җылы гына, бөтенләй икенче мөнәсәбәтләргә кереп, үзендә ышаныч табып, эреде дип әйтәм инде. Теге снежная королева диләр бит әле, менә шундый ягы аның эреде. Менә тышкы кыяфәте искиткеч матур һәм тормышы берникадәр, аилә тормышы бигрәк тә барып чыкмаган, шундый куркыта торган матурлык булган хатын-кызларның булган бер мизгеле, кайчан алар менә шундыйга әйләнделәр. Һәм аны үзгәртеп була. Кайберсенә бит аның, Гөлнара, шундый момент бар, алар үзгәрергә теләмиләр дә. Ансы да бар. Мин ияләштем, Илюзә. Миңа шулай әйбәт. Уңайлы. Уңайлы. Миңа шулай уңайлы. Мин үземә акча эшлим, мин үземә кирәген табам, мин үземә кирәген алам. Ләкин инде ул әлбәттә вакытлыча, менә бу хисләр. Чын мәгънәсендә. Чөнки инде мин бит әле зур яшьтәге кешеләрем дә бар, клиентларым да, 60 яшьлекләр мәсәлән, шулай ук бизнес леди дип әйтәбез инде, алар киләләр, инде икенче төрле фикерлиләр. Без барыбыз да битлектән, Гөлнара. Менә җәмгыятьтә без битлек белән. Алар без менә бер күзгә күз килеп утыргач кына кешенең җаны ачыла. Шунда гына син аның ачып карый аласың, нәрсәләр бар анда. Без менә бер кайчанда, менә бөтенсе әйтә, Илюзә, сиңа бөтенсе дә рәхәт инде фәлән түгел, син берәбердән курыкмайсың. Куркам. Җаннарым калтырый.
Менә монда килгәнче машинада әйме җаным чыгып бетте. Гөлнара Мин алай Сабировна куркыныч түгел. әйе, шундый әйтәм, кырыс холыклы ханым дип, бүлмәгә килеп кердем, Гөлнара, син каршы алдың әйме, шундый аура, җылылык. Бар әз генә кырыслык, җитдилек бар, таләпчәнлек бар. Ләкин шундый җылылык, шундый теге тәмле гармония, шундый үзеңнең эшеңә карата ярату, үзеңнең менә минеке детище, теге минем балам кебек үзеңнең эшеңә карау, ярату, мәхәббәт белән, әйме шул мәгънәсендә. Шул хисне мин аураны, энергетиканы тотып алдым, әйме. Белсәм, миңа ничек рәхәт булып китте. Башта мин курыктым, ничек кенә Юк, әле. без андый куркыныч кешеләр түгел. Без үзебезнең укучыларыбызны да, үзебезнең кунакларыбызны да барысын да яратабыз һәм хөрмәт белән карыйбыз. Рәхмәт. Илюзия, менә хатын-кыз үзен карап йөрергә тиеш инде ул, тәрбияләргә. Һәрхәлдә мин тиеш дигән сүзне үзем яратмыйм. Шулай да бу очракта кулланабыз аны. Карарга, тәрбияләргә. Менә үзеңне яратып тәрбияләү һәм үзеңне кабул итмичә үзгәртергә тырышып тәрбияләү арасында шик кайда булырга тиеш? Менә яратып тәрбияләү, әйме, шул менә син Ухоженность сөйләгәндә, дип әйе, син беләсең, менә синең сөйләмеңдә үк аңлашыла, энергияңдә үк, синең тоныңда чыкты ул яратып тәрбияләү, ухоженность һәм кабул итмичә үзгәртергә тырышу. Менә күрәсеңме? Менә шунда инде аермалык та, әйме, Шик шунда. Шик шунда, күрәсеңме? Менә без Менә мин безнең тамашачыларыбызга, караучыларыбызга да әйтәсе килә, әйме. Күңелегездә нәрсә беләндер канәгатьсезлек бар икән, аны иң нигезен аңларга кирәк. Тукта, чәчемне кисеп карыйм әле, шулай бит ул. Менә чәчемне кисеп карыйм әле, бәлки кәефем күтәрелер. Иренемне кабартып карыйм әле, бәлки үзбәям үсәр, мәсәлән, әйме. Нәкъ төбен аңламый торып, әйме, үзгәрешләргә китү. Менә ул кабул итмичә үзгәрешләргә китү, димәк, нигезен, сәбәбен ачыкламаган дигән сүз. Үзен яратып тәрбияләүгә китү, димәк, ул үзенә нәрсә кирәген белеп, сәбәбен ачыклап бара дигән сүз. Менә шунда аларның аермасы, сәбәбен белмичә үзгәрешләргә китү, сәбәбен белеп үзгәрешләргә китү. Менә сәбәп, бүтән әйбердә сәбәп. Алайса ни өчен соң кайбер психологлар әйтәләр, тормышыңда нәрсәдер үзгәртергә теләсәң, барып чәчеңне кистер дип. Хет шулай итеп кара дип әйтәләр алар. Үзгәреш. Ул итеп әйтәләр. Әгәр дә син максатыңа бара алмыйсың икән, шул уңайга булса ятып булса да тор диләр, әйме. Әгәр дә анда теге максатыңа барырга хет басып булса да күрен инде дип әйтәләр. Шуның кебек ул. Психологлар нәрсә дигән сүз ул, барып чәчең булса да кистер. Бер гамәл булса да кыл дигән сүз ул. Бер нәрсә булса да эшләп кара. Үзгәрешләр телисең икән, нәрсә булса да эшләп кара. Бу чәчең кистер дигән сүз алар инде төп ачык мисалны гына күрсәтә. Без синең белән узган тапшыруда сөйләшкән кебек син мисал китердең бит, бер кыз минем тормышым яхшы, минем ирем әйбәт дип табличкалар ябыштыру гына түгел инде, нәрсәдер эшләү. Гамәл. Каядыр адым ясау. Уй, сүз гамәл. Һаман шуңа барып җитәбез. Шулай да Илюзия, менә үзен үзгәртергә теләүче хатын-кызларга, әйтик, кардинал үзгәртергә. Чәч кистерү генә ул ерунда, чәч җан ул, минем бер дус кызым әйтә, җан ул үсә ул ди. Шуның кебек чәч үсә ул. Пластик операцияларга ятырга, ниндидер кытычкыч сәламәтлек өчен куркыныч диеталар тотарга, ябыгу өчен, сәламәтлеккә зыяны булган башка процедураларга барырга, күкрәк үстерергә, арт якны үстерергә, борын кисергә, алынырга теләүчеләргә беренче чиратта син нәрсә киңәш итәр идең? Иң беренче андый ук уйларга барганчы, әйме, аларга мин үз үсләрендә күңелләре белән эшләргә киңәш итәм. Әлбәттә, аның бит күңеле тулы, дөресен әйткәндә, психология яктан әйткәндә, травма. Чынлап, мин менә аңлыйм мин, әгәр дә сәламәтлеге өчен кирәкле операцияләр. Мәсәлән, мин гади генә, мин сезгә мисал китерәм, диастаз, хатын-кызда бәбай тапканнан соң диастаз була. Һәм дә шул диастазны абдомопластика дип атала ул, әйме, шундый операция эшләтәләр. Әйе, ул берникадәр билне дә матурлый, визуально да матурлый, әйме, беренчедән. Ул бит әле сәламәтлек өчен дә мөһим. Мәсәлән, мин тормыш иптәшем белән ул мәсьәлә миндә дә булды да, без сөйләшкән, ул әйтә, әгәр дә сиңа сәламәтлегең өчен мөһим икән бу, кирәк. Мин инде врачым белән киңәшләштем, ул әйтә, әгәр дә сезне борчымаса, синең сәламәтлегеңә зыяны юк.
Демәк, калдырырга да мөмкин. Һәм без хәл иттек эшләтмәскә моны. Менә күрәсеңме? Ул бит әле менә шундый моменты да бар аның. Сәламәтлек өчен кирәкле вакытлары да. Әйме? Ул бит әле менә бурын операцияләре дә шулай ук сулыш белән бәйле вакытлар, мәсәлән, кайдадыр анда сынган, ул травмалган, менә шундый моменты бар. Инде матурлатып, үзеңне үзгәртергә, үзеңне тагы да матуррак ясау дигән әйбердә ята нигездә травмалар психологик. Бу бит әле дин ягыннан да рөхсәт ителә. Дин ягыннан да беренче рөхсәт ителми. Хәзер менә дөресен әйткәндә инде аңа бик сирәкләр карыйлар инде, әлбәттә инде. Булай әйткәндә, әлбәттә психологик травмалар бар андый кешеләрдә. Чөнки менә минем бик күп менә пластик операцияләр эшләткән, берничә пластик операция эшләткән кызлар белән аралашканым бар. Алар әйтә, иллюзия, ул үзенә үзе суыра башлый, затягивает диләр бит әле, Менә әле генә күрдем бер кызны, ул менә шул диастазына операция эшләткән иде. Аның, оказывается, шундый моменты бар икән, айлык аралыкта тагы берне ясатсаң, тегесенә скидка. Маркетинг әлеге дә баягы, Шуннан ул күкрәк ясаткан шул нигә. Менә шундый әйберсе дә бар бит. Күрәсеңме, ул затягивает, торта, үзенә суырып ала. Менә шундый моменты да бар. Шуңа күрә мин аларга әйтер идем, менә канәгатьсезлек әгәр дә сезнең күңелегездә туган икән, башта психологик яктан чыгыш карарга кирәк. Ләкин бар шундый моментлары, аның травмалары юк, мәсәлән, ләкин ул үзенә тели күкрәк. Чөнки аның тормыш иптәше матур булуын тели, мәсәлән, тормыш иптәше сорый. Андый да бар бит әле. Алай дип эшләтүчеләр дә бар. Андый иратлар да бар, менә аларга тышкы матурлык мөһим. Әмма инде син әйткәнчә, эшки яктан үскән ират беренче чиратта хәтта тышкы матурлыкка да игътибар итми, аңа җылылык, энергия кирәктер. Дип уйлыйм мин. Син белгеч буларак менә иратларны, әйтәле, иратларны хатын-кызда беренче чиратта нәрсә җәлеп итә? Иң беренче харизма. Без әйткәнчә, статный мышление белән яшәү турында сүз бармы? Юк. Иң беренче харизма. Шундай перчинка булырга тиеш хатын-кызда. Әгәр дә хатын-кызда шундый бер перчинка, харизма бар икән, ират момент эләктереп аланы. Безнең бит инде стадное мышление көтү фикерләве нәймә. Беләсеңме ничек? Әйбәт булсын, гаилә көтәргә әйбәт бу, тыныч, тыйнак, миңа бер качан да авыр сүз әйтмәячәк, мине балыкка җибәрәчәк, дусларым белән күрештерәчәк, мәсәлән, Менә шундый. Менә бу инде әйтергә кирәк, кемнәндер тагылган фикер. Чынлыкта исә иратлар. Менә бөтен ираттан да, консультацияләрне иратлар белән дә үткәрәм инде, Иң беренче чиракта әз генә харизмасы булган хатын-кыз ошый. Үз фикерен әйтә торган, үзенә шундый ышанычлы, уверенный дип әйтәм. Менә шундый иратларга хатын-кыз ошый. Тик алар аны үзләренә рөхсәт итә алмыйлар, шуңа күрә алар аны кияүгә алмыйлар. Ни өчен рөхсәт итә алмыйлар? Рөхсәт итә алмыйлар, чөнки андый хатын-кыз белән бит авыр яшәргә. Ул бит теге сами-сусами дигән, аның үз фикере бар. Гәрчә, андый хатын-кыз ирен дә үстерә, үзе дә үсә. Менә минем тормыш иптәшем бик шундый тыныч кына, тыйнак кына. Һәм бөтен кеше әйтә, Илүзә Ниязны үзенә өйләндерде. Без 22 яшьтә өйләнештек һәм бер ай йөрмәс бурын мин иптәшемә әйттем, Ниязым, син шул хәтле миңа ошыйсың, сентябрь айында очраштык, октябрь айында мин аңа тәкъдим ясадым. Мин аңа әйттем, бар да яхшы булып торса, мин әйтәм, җәй көне мин сиңа кияүгә чыгам. Ул әйтә, яра, бар да яхшы булып торса, җәй көне мин сине кияүгә алам. Менә шуннан соң, бит минем тормыш иптәшем, без икебез дә гади булай гына әйткәндә укытучылар, ул физика укытадыр, мин математика укытадыр. Аннары соң мин тормыш иптәшемне чын мәгънәсендә әйтсем, синең гомер буе мәктәптә физика укыта торган ират түгелсең. Давай мәйтәм үсәбез. Мин аны үзем алып бардым төзелеш институтына, ул анда укып чыкты. Бүген көндә ул искиткеч Татарстанда билгеле төзелеш фирмасында бик яхшы урында эшли, һәм аның нәтиҗәләре шундый зур объектлар алып бара, мин аның өчен шундый горурланам. Һәм ул менә, ул миннән курыкмады, ул мине алды кияүгә. Үзе бик тыйнак, тыныч булса да, Бүген көндә ул минем белән күтәрелә, мин аның белән үсәм. Менә андый хатын-кыздан курыкмаска кирәк, тик иратлар андый хатын-кызлардан куркалар. Хатын-кызга үзендә бу сыйфатны ничек үстерергә? Ул күбрәк харизма, ул мужская энергия, ират энергиясе. Аның өчен проявляться дигән сүз инде. Кыюлыкны, аны күп әйберләрдә катнашу, мин дию, чыгыш ясау. Менә гади утырабыз дибез, мәсәлән, эштә. Җыелыш барып ята ди.
Анда, мәсәлән, җитәкче кеше сорау бирә. Ничек сезнең фикерегез? Торып бас та әйт фикереңне. Менә ул харизма. Менә шуның белән тәрбияләнә. Ул шундый серая мышка тыгы, уфала, миңа тыгы. Фикере булса да дәшмичә. Мине күрмәсәләр генә ярар иде, миннән генә сорамасалар ярар Борынын иде. тотсаң тыны чыга торган, җаны чыга торган кешеләр була бит әле. Борынна тисәң җаны чыга. Менә шуның кебек түгел, ә менә харизманы аны тәрбияләп була. Проявляться дигән сүз. Күрен, сөйләш, фикереңне әйт. Әлбәттә инде теге тыныч кына, тыйнак кына энергетикасына килүче иратлар да бар. Андый хатын-кызлар белән дә яшәйләр. Ләкин алар иратны үстерә торган энергия бирмәйләр. Ире өчен уңайлы, соңыннан кызыклы түгел булалар. Әйе, практика бит Кызыкны башка җирдән эзли башлый. Әйе, практика бит инде бик күпне күрсәтә. Миңа даже хәтта беләсеңме, ирләре хатыннарын алып килгән очраклар да бар. Нинди хатыннарга күбрәк хыянат итәләр? Нинди хатыннарга хыянат итәләр? Менә шундый. Менә мин шашык күрсәтәм. Ир, хатын-кыз. Хатын-кыз гел ирем балаларым дип, менә шума икән иренә балаларын, әйме? Әнә аның урыны буш. Урыны буш булгач, кая барасың ди. Тагын үзен яратмау. Әлбәттә. Хатын-кызның 3 роле бар. Хатын-кыз, хатын әни. Безнең нишләптер хатын-кызларыбыз кияүгә чыгалар да, хатын булалар да, әни булалар да, хатын-кыз булудан туктыйлар. Ир кеше өчен иң мөһиме хатын-кыз булып калу. Менә мин ишектән кайтып кердем. Минем иптәшем өйдә мәсәлән, ул һәрвакыт килә, мине кочаклый, үбә, мин аны кочаклап, алтыным, бәхетем, сәлам, минем матурым дип, мин аны кочаклап торам. Мин хатын-кыз. Әзрәк кокетничать итеп, әзрәк флиртовать итеп. Аннарысын кочаклыйм кызларымны. Аннарысын гына барам, анда шей куярга мөмкин, бер нәрсә, аннан гына хатын була. Мин монда мур әтисе. Мин син шунда сагынды, бүген хәбәриңдә булмады. Менә күрәсең, мин хатын-кыз. Син бик идеаль картина тасвирлыйсың, әлбәттә. Бу чынлыкта шулай. Менә мин бөтен социаль челтәрләрдә минем хәтта теге ялганларга ирек бирмәячәкләр. Менә әгәр дә безнең тамашачыларыбыз арасында мине чыннан да шәхсән белгән, минем гаиләмне белгән, Instagram челтәрләрендә монда бүтән социаль челтәрләрдә мине карап баручылар карыйлар икән, әйме, комментарийга язачаклар 100% иллюзия шундый дип. Чын. Мин теге ялганлар, монда бит бөтен дөньяга сөйләсә әйбергә мин ялганламыйм һәм хәтта тормыш иптәшем Ниязым да кирип язала әле. Минем илүкәем шулай дип язачак. Безнең бит инде хатын-кызлар барыбер безнең җәмгыятьтә күпчелек очракта хатын-кыз үзен гаиләдә менә беренче чиратта иргә аш пешкән булса, эчистә булса, бала еламаса, шуннан ир канәгать булырга тиеш дип саный. Әйе. Ни өчендер? Һәм үзенең син әйткән хатын-кызлыгы бөтенләй икенче планда кала, үзенә кул селтәп. Безнең бит милләтебез дә шунда инде. Служение, иратка хезмәт итү ансы бер әйбер, югыйсә бит дин күзлегеннән караганда да хатын-кыз өчен беренче чиратта ират булырга тиеш. Әйе, ират булырга тиеш. Бит ул хөрмәт кенә. Иң беренче үзеңне хөрмәт итәргә кирәк. Мин башта. Мин дигәнлектән дә бит әле аның бик кызык әйберләре бар. Минлек тә куркынычрак әйбер, әйме. Менә хәзер тагын эгоизм белән нарциссизмга барып тоташабыз. Аллаһ рәхмәт итә. Эгоизм минлеклек бит инде, әйме. Ул менә әлеге дә баягы, әйме, экологичность дигән әйбер. Менә шул экологичность бар икән, ул димәк шама белән дигән сүз. Әгәр дә экологичность юк икән, эгоизм. Эгоизм ул гамәлләрдә күренә торган әйбер бит инде. Әйме, мәсәлән, бер нигә дә карамастан минеке булырга тиеш. Бер нигә дә карамастан минем йортым. Бер нигә дә карамастан миңа. Мин матур күлмәк киргә тиеш. Бер нигә дә карамастан. Менә гамәлләрдә һәм экологичность дигән әйбер монда бөтенләй юк дигән сүз. Юк дәрәҗәсендә дә түгел, юк кына. Әйме, нарцисслыкта менә шул эгоизм белән алар менә гомумән бергә. Инде үзеңне кабул итү, ярату, ансы инде менә экологик яктан ул экологично булырга тиеш. Үзен яраткан хатын-кызның янындагы бөтен әйбер матур була. Ой, искиткеч. Гаиләсе дә, эше дә. Мәсәлән, без авылга кайттык дие, яки шәһәр читендәге йортыбыздан фатирыбызга кайтып кердек дие. Фатирны ачып бирәбез, әйме? Фатирдан тәмне ис килә. Чөнки чыгып киткәндә һәрвакыт өйне без тәртипләп чыгып китәргә гадәт. Кайтып керәбез, әйме. Әлекәем, мин әйтәм, фатирымны яратам, Ниязым. Рәхмәт шушы фатирым өчен. Безнең фатир хәтлем әйтәм, матур юк. Ниязым да, иптәшем дә әйтә. Чыннан да ди, безнең фатир нык матур һәм нык җылы улаймы ди.
Шундай рәхәт, уютный гына, шундай жылы безнең фатирыбыз. Минем Зәлия әйтә, без өйгә кечкенә кызым инде. Без өйгә кергәндә гел тәмле ис килә имәнем өйдән. Мәйтәм чисталык белән. Теге еще өйдә бит әле шундай теге тәмле палочкалар да бар инде, тәмле ис чыгара торган. Шулардан ис килә име. Менә шын. Менә хатын кыз әгәр дә бәхетле икән, үзен үзе ярата икән, матур тоя икән күңеленнән, аның бөтен дөньясы матур. Кая тотынса матур. Менә шын. Синнән лайфхак аласы килә, Илүзә, тапшыруыбызны йомгаклап. Менә шушы бәхеткә берничә адым. Үзеңне ярату өчен берничә киңәш. Иң беренче үзеңне ярату башлана кеше белән үзеңне чагыштырмаудан. Без бит чагыштырабыз. Аның чәче шундый, аның кашы шундый. Чагыштырмыйбыз, чөнки без бөтенебез дә уникаль. Беренче, һәм тагы бер тапкыр теге кагыйдәне искә төшерәбез. Вслух, тавыш белән үземә, менә мәсәлән, мин бүгеннән үземне яратырга булдым ди. Беренче кагыйдә, вслух, тавыш белән үземә әйтәм, мин бүгеннән кеше белән үземне чагыштырмыйм. Баш миенә әмер бирәбез, чөнки баш мие бит ул уйлый. Урамга чыкты да, так моның күлмәге матур, минеке бик матур түгел. Мин менә бу сапагым фәләнрәк, төгәнрәк, фәсмәтән түфлием, мин килеши киенмәгәнмен. Күрәсеңме? Баш мие чагыштыра башлый. Комплекслар башлана. Әйе. Шуңа күрә әгәр дә без әйтәбез икән, үзебезне үзебез вслух, тавыш белән әмер бирә өйрәтәбез икән, баш миенә хуҗа булабыз икән, әйме? Әйтәбез икән, мин бүгеннән беркем белән дә үземне чагыштырмыйм. Һәм шул халәт сиңа килә. Син чагыштырмый башлыйсың. Икенчедән, үзеңне плюс якларыңны мактарга өйрәнергә. Кара ни ди? Менә мин ашарга әзерләдем, өстәлне әзерләдек име. Мин язмайдым. Бигрәк уңганын әйтәм синең хатының. Кара әйтәм нинди мантыйлар. Бәхетләрем, кызларым әйтәм. Бәхетләрем әйтәм. Бигрәк уңган иде нигез әйме. Сез кайтуга ничек тәмле итеп әзерләгән диме. Әние, менә шулай. Мактарга өйрәнергә. Димәк, чагыштырмыйсың, үзеңне мактарга өйрәнәсең һәм үзеңнең яраткан, синең искиткеч барып чыга торган бер шөгылеңне табарга. Синең эшең булырга мөмкин. Мәсәлән, син менә киләсең редакциягә эшлисең. Аннан кала син изумительный итеп, мин яраткан сүзем ул изумительный. Изумительный итеп, мәсәлән, син салфеткалар бәйлисең ди. Менә шундый шөгыле булырга тиеш хатын-кызның. Менә шул 3 төп кагыйдә хатын-кызны үзен яратуга беренче зур адымнары. Чагыштырмыйм берәү белән дә. Үземне мактыйм көнгә берничә булса да, берничә урында булса да. Һәм бер яраткан шөгылеңне табасың. Мин менә шигырьләр язам. Бик яратам шигырьләр язарга. Ул минем шөгылем. Мин аны хәтта менә бу психология эшемне мин бик яратам. Аннан кала да минем шигырем, минем әйтергә кирәк. Менә күңелемнең кылларын тирбәтә торган әйме, ул минем шигырьләрем. Менә мин аны бөтен кешедән дә яхшырак итеп эшлим дип уйлыйм үзем өчен. Шуңа күрә менә ул мине тагын күтәрә, һәм үземне тагы да яратырга, үземнең уникаль икәнемне күрсәтергә бер өндәү. Иҗат уңышлары сиңа, Илүзә. Рәхмәт. Безнең белән беренче татар коуч Илүзә Әминова булды. Яратып, яратылып яшик.